MTV. Исәнмесез, саумысыз? Менә кабаттан күрештек. Декабрь уртасына таба барабыз. 2019 елның символы, стилистикасы белән танышабыз. Урамда ялтыр-ялтыр утлар, бизәлгән чыршылар, бәйрәм атмосферасы сизелә. Яңа ел өстәле менюсын төзеп, күлмәкләр, бүләкләр ала башлаучылар да бардыр. Ә без бу атнада җырчылар белән берничә ел артка сәяхәт ясадык. Яңа елда килгән костюмнарны искә алдык. Марат Шайбаковны куян, Азалия Зиннәтне төлке киеменә киендердек. Иң кызыклы фактлар алдагы минутларда. Бу музыкаль кайма хит парады. Сезнең белән мин Назлы Гөлсинәгатова. Киттек. Хит парадны хатын-кызлар мәхәббәте Әнвәр Нургалиев белән ачып җибәрәбез. Әнвәр әфәнде үзенең балачак образларын әллә ни хәтерләми. Әмма бүгенге образларына зур җаваплылык белән карый. Җырчының элегант һәм зәвыклы киенүен әйтмичә булмый. Алдагы клибында ул ниндирәк образда икән? Күз салыйк. Я, бүгін кім? О, қызлар шәп, қызлар шибәр. Үбішу, күрешу, ұшырашулар туйдырды инде. Нәрсә тәкъдим итәсең? Мәхәббәт. Әйдәгез бу юлы эш мәхәббәткә барып җиткәнче рәхәтле уйныйбыз. Күзләрең күк кебек, бигрәк матур бүген, бергә мәңге булып яшәрбез. Шулай дигән сүзем истәм икән инде. Хәзер бүтәнгә синең гашык булдым. Кочаклама, яратмыйча, яратмыйча, кочаклама. Сизәм күрәм, аңлыйм беләм, йөрәгеңне яргалама. Кочаклама, яратмыйча, яратмыйча, кочаклама. Сизәм күрәм, аңлыйм беләм, йөрәгеңне яргалама. Ташлап киттең нигә, син мине калдырып, чит җирләрдән бәхет эзләде. Йөрәк сакрап яна, сине күрсәм әгәр, нигә язмыш шулай буталды. Кочаклама, яратмыйча, яратмыйча, кочаклама. Сизәм күрәм, аңлыйм беләм, йөрәгеңне яргалама. Көзге яңгырларда җилләр белән килдең, гафу ит дип балларыма бастың. Сине генә иркәм, гафу итә алмам, бәлки бүтән минем сөйгән ярым. Кочаклама, яратмыйча, яратмыйча. Бу юлы озаграк булдың ахыры. Мин оттырдым. Мин аңа гашык булдым. Бүтән уйнамдым. Яргалама, кочаклама, яратмыйча, яратмыйча, кочаклама. Кызлар булды. Бүген иртәгә мәхәббәт аңлатачак. Ничек шулай булдыра алдың? Авыр булмады. Хит парадның 14-нче урынында дуэт. Лилия Биктемирова белән Фадис Ганиев.
Сүзне Лилиядән башлыйк. Җырчы яңа бәйрәмнәрен айрыша ярата. Бәйрәмнәрдә кар бөртеге булып җырлап биеп йөргән. Әфәдис әфәнденең рольләре арасында төрле җәнлекләр бар. Куяны да, тиене дә, аю баласы да. Осталыгын күреп, мушкетер рольләрендә аңа биргәннәр. Малай кешегә нәрсә инде? Кулына кылыч тоттырсалар, бәхете күккә тигән. Фәдис әфәнде дә малай вакытта бу роле белән күп вакыт горурланып йөргән. toygan Seyirlewden kim toygan Фируза Хафизова яшүсмер вакытында Мексика кинолары белән мавыккан. Айрыша Дикая Роза дигән мыльная операны яраткан. Йотлыгып актерларның тормышларын күзәткән. Берсендә мәктәптә яңа ел бәйрәменә пародия әзерләп килергә кушалар. Фируза дус кызы белән Дульсине һәм Кандиданы күрсәтергә була. Кумирына ашар өчен икедә уйламый озын чәчен кисеп ата. Жюри Фирузаның чыгышын югары бәяли. Шулай булмый. Чәчеңне курбан ит тә име.
12-нче позиция Башкортстанның ат казанган артисты Марат Шайбаков. Марат үзенең бала чагын, мәктәп елларын бик яхшы хәтерли. Бәйрәм табыны артында бала чак вакыйгаларын һәрвакыт яңарта, кызык итеп кунакларга сөйләргә ярата икән. Марат Шайбаковның беренче рольләре дә үзе белән бергә үсә. Башта ул бик оста итеп куян образына керә, үзе дә куркаграк, юашрак була. Үскән саен ачыла, холкы ныгый. Укытучылар моны күреп, Марат Шайбаковка сиңа аю булырга вакыт җитте диләр. Шулай итеп, Марат әфәнденең карьерасы алга китә, һәм ул бал маскарадларда аю образында чыгыш ясый. Җыйындың китәргә, яшьләрең күзеңдә, мин генә түгел бит, әрнисең үзеңдә. Әлегә варалар, бер генә адым бит, син минем яшьлектән яраткан ярым бит. Араны үзәргә, эзләмә юлларын, булса да башкалар, алар мин булмамын, мин булмаслар алар, минем күк яратмас, üzülgən aralar, яңыдан ялганмас. Шулай кирәк дисәң, хушлашып китәрбез, син мине, мин сине, бәхетсез итәрбез. Ят ярлар янында, сагынып саргайып, üzülüp ялганып, гомерләр үтәрбез. Араны үзәргә, эзләмә юлларын, булса да башкалар, алар мин булмамын, мин булмаслар алар, минем күк яратмас, üzülgән аралар, яңыдан ялганмас. Музыкаль коймакны алга таба дәвам итәбез. Миңа калса, Кар бөртеге яңа елның иң популяр персонажы. Менә Динара Рәхимовадан нәкъ шул роль эләккән. Өйдәгеләр аны өстән аска кадәр аппакка киендергәннәр, күлмәгенә җимелдәп торучы бизәкләр ясаганнар. Динара шигырьләр сөйләргә дә оста була. Тәрбияче апалар аңа озын-озын шигырьләрне ышанып тапшыра. Динара ырчык кадәр генә бала, буталмый бер куплет артыннан икенчесен сөйләп бирә. Ә берсендә Снежная королева героин уйнап, күп кенә мактау сүзләре ала.
чираттагы резидент Люция Мусина. Берсендә уллары Айрат Кыш бабай безгә киләме, миңа бүләк бирәме дип сорый. Люция прокаттан Кыш бабай киемнәр алып кайта, ире Рөстәм Закировны киендерә. Рөстәм абый ишек шакы бүләк тотып керә. Айрат улларының бәхете әлбәттә ишенә сыймый. Кыш бабай килгән дип шатлана. Тизрәк бүләкне ала һәм Кыш бабайны игътибар белән тикшерә башлый. Бабайның аягында Рөстәм абый өйдә йөри торган башмак була. Айрат бу бит әти дип кычкырып җибәрә. Люция тиз генә баланы тынычландыра, Кыш бабай ул дип ышандыра ала. Dünyalarını kuvamız biz kuvamız, minne tutkan kebek bollarız. Gönüllerde izgi hisler yüksek güne, şın bəxit keylərinin təmin qıyabız. Dünyalarını kuvamız biz kuvamız, minne tutkan kebek bollarız. Gönüllerde izgi hisler yüksek güne, şın bəxit keylərinin təmin qıyabız. Бәхет бит ул ерак йөрми яндагына, ни икәнлеген син аның аңлагына. Шын дуслыкның кадерен белеп саклагына, бәхет сине үзе табар шунда гына. Дөньяларны куабыз без куабыз, минне тоткан кебек булабыз. Күңелләрдә изге хисләр yüksek кенә, шын бәхет кәйләренең тәмен тыябыз. Дөньяларны куабыз без куабыз, минне тоткан кебек булабыз. Күңелләрдә изге хисләр yüksek кенә, шын бәхет кәйләренең тәмен тыябыз. Күңелләрдә изге хисләр yüksek кенә, шын бәхет кәйләренең тәмен тыябыз. Яңа ел бәйрәмен якынайтып, кышкы салямкага килегез! Зәйнәп Фәхретдинова, Айрат Сафин, Диджей Радик, Раян Спасыхов, Рөстәм Асаев, Ирка, Ландыш Нигъмәтҗанова, Эльмира Сөләйманова, Рамил Галимҗанов, Хәким, Гүзәлия, Илдар Әхмәтов, Айгөл Рәхимова, Динә Рафаэл Латыповлар, Илназ Гарипов, Ләйлә Рөстәм Галиевлар, Дилә Булат Нигъмәтуллина, Чулпан Юсупова, Чәчкә, Рамил Әймәтдинов, Динара Рәхимова, Ленар Белый. Кышкы татарча салянка! 17-18 декабрь, Филармония, 297-43-77. Ул көн якынлаша. 22 декабрь. Пирамида. Халыкара татар җыры эстрада фестивале. Тагын бер адым. 5-196-196. Генераль партнер Татнефть компаниясе. Яңа ел! Зур! Яңа ел концерты! Сәхнәгә чыршы куябыз һәм җырчылар чакырабыз. Салават һәм Гүзәлев, Артур һәм Марат, Раян Спасыхов, Дилә һәм Булат Нигъмәтуллиннар, Фәрит Низамиев, Илсия Бәдретдинова, Гүзәл Уразова, Иллар Хакимов, Ләйсән Гыймаева һәм тагын бик күп танылган артистлар. Яңа ел солянкасы 27 декабрь 12-297-43-77. Татар җыры фестиваленең тугры тамашачылары өчен көтелгән яңалык. Грандиоз тамаша 22 декабрь көнне Пирамида концертлар залында узачак. Эстраданың иң танылган җырчылары, популяр дуэтлары чыгыш ясаячак. 19-нчы тапкыр уздырылучы җыр бәйрәменә сез дә килегез. Без сезне көтәбез. Уралган авыл кичке рәхәткә керәсе килми нинди күңелле. Өздіріп ойный гармоннарыбыз, гүрли урамнар бәйрәм шикелле. Булды бар иде андый вакытлар, эх сагындырып калды шул ерак. Үтәсе килә тагын бергәләп, урамнар буйлатып, гармоннар уйнатып. Үтәсе килә тагын бергәләп, урамнар буйлатып, гармоннар уйнатып. Киң урамнарда тар иде безгә
Тик ятуларны белмедик бірде. Узган шағында гармоннар белән Кызлар күзләрен алмады бездән. Булды бар иде андый вакытлар. Эх, сагындырып калды шул ерак. Үтәсе килет тагын бергәләп. Урамнар буйлатып, гармоннар уйнатып. Үтәсе килет тагын бергәләп. Урамнар буйлатып, гармоннар уйнатып. Артистларның төрле фобияләре бар. Кемдер тараканнан, кемдер биеклектән, кемдер караңгыдан курка. Ышануы кыен, әмма Илгәрәй Кыш бабайдан курыккан. Кыш бабай гел дөп-дөп басып керә, каты тавышы белән исәнләшә, сихрле таягын булгый. Илгәрәй аны шулайрак тасвирлый. Тик бу куркуым бүләк алганда комачауламый. Малай Кыш бабай янына куркып кына килә, җитез генә бүләген кыстыра, аннан бөтен көченә йөгереп китә торган була. Хәйләкәр Илгәрәй бу атнада 8-нче урында. Нигә икән мизгел сыман, үтә безнең еллар, күзне ачып йомган ара. Булып еллар, нигә икән мизгел сыман, үтә безнең еллар, күзне ачып йомган ара. Безгә язган язмышларны белеп булмый алда. Күпме ачы сынаулары көтә икән алда. Кире акмый шул сулары гомер елгасында. Нигә икән мизгел сыман, үтә безнең еллар, күзне ачып йомган ара. Булыпты еллар. Рөстәм һәм Ләйлә Галиевларның 2 кызлары бар. Улысы Риянага 7 яшь, ә кечкенә кызлары Арина яңа ел бүләге. 31 декабрь аңа 4 яшь тула. Улысы чын принцесса. Мин төлке булмыйм, куян булмыйм дигән. Ялтыр-ялтыр килүче киемнәр, купшы итәкле ак күлмәкләр ярата ул. Яңа ел бәйрәмендә кар бөртеге булып, җитез генә, матур итеп кенә биеп йөри. Ә менә кечкенәсе яше буенча да, холкы буенча да куян. Ләйлә һәм Рөстәм Галиевлар быел да принцесса белән куян баласын утренникка алып барырга план корып куйган. Киемнәре әзер, кызлары яңа ел шигырьләрен өйрәнгән, куелган датаны көтәсе генә кала. Сұрасалар миннән юлларың авалыр, бармы синең гашык бер ярың? Әллә кайдан сине сайлар идем, әйтер идем ул бит сине җаным. Мәхәббәттә барлы канатым син, Тәңрем сине сөеп биргәнедер. Сулышында яшим һәр сәгатем, синең өчен янам көйгән гел. Уйламыйча турган минутым юк, аңлата алмыйм җаным хәләтен. Яратырга бары булдыра алам, ә минем юк башка сәләтем. Мәхәббәттә барлы канатым син, Тәңрем сине сөеп биргәнедер.
6 сан астында Ленар Белый урнашты. Ленар үзе турында йөрәк белән җырлыйм, күңел белән чыгыш ясыйм ди. Бу җөмләне яхшы итеп биен дип тә дәвам итеп булыр иде. Ленар чыннан да оста хәрәкәтләнә. Социаль челтәрләрдә бик теләп хореографиясын күрсәтә. Ышанам, озакламый без дә аның биюенә бәя бирә алачакбыз. Әлегә вокалына, клибына сокланып алыйк. Жырлы мұңлы, ей ғазиз туған яғы. Қоя қалды, ялан аяқ, жүгіріп жүрген шағы. Сандуқ ашылы, бұл құшлы, бұл менің туған елім. Ой Чиратта эстраданың музыкаль гаиләсе Хәйретдиновлар. Рамил белән Рамилә өйдә дә, сәхнәдә дә аерылгысыз. Әмма балачаклары аерым үткән. Рамилә мәктәптә яхшы укыган, иҗади чараларда актив катнашкан. Яңа ел бәйрәмендә дә дәрәҗәле кар кызы ролен уйнаган. Әмма Рамил түгәрәк кенә йөзле, зур гәүдәле бала була. Тәрбияче апалары аны аю итеп куя. Бер-ике тапкыр исә кабан баласы да итәләр. Димәк, котлыйм, Рамил, киләсе ел синең елың. Әлегә Хәйретдиновларның икесен дә тыңлыйк. Pizza yaratasың мені? Yo'qla, babayım o'lib yarata. Nikohimizga 40 yil. Rahmat olun. Рамил, бүгін нендей кінәлі? Жанларыма жан үрәсің, сағышлардан киртәләр. Мин дә сине яшәтермен, уенымда иргәләр. Ходай биргән бер сөюне, йөрмишкә бүлгәләр. Сайратый әле сайратый, бәхет кышын бергәләр. Ходай биргән бер сөюне, йөрмишкә бүлгәләр. Сайратый әле сайратый, бәхет кышын бергәләр. Сайратый
Пародия остасы Әбри Хабриев бүтін образларға да уңышлы кірі. Аның бұл сәләтті яштан. Ане, балашақта кім генә булмаган. Куяннан башлап ковбойга кадәр бүтін геройлар итеп киендереп чыкканнар үзен. Яңа ел сайын төрле образ уйлап табарга тырышканнар. Түгел генә кемнәр булганын да хәзер ул хәтерләп бетерми. Ә менә балаларына килгәндә, бакчада, мәктәптә кем дип әйтәләр, шулай итеп киендерәләр икән. Җанварлар да, әкияти геройлар да бөтенесе дә булгалаган. Бу җырыма куштым таң нурын, мәхәббәтне куштым аз булса да, сагынуның куштым сабырын. Бу җырыма куштым җилләр шавын, куштым азрак яшен чаткысын. Сөю ләззәтеннән шак-шак кына, сөю газабының яртысын. Яртысын мин сиңа калдырамын, бәлки мине бер чак аңларсың. Минекедәй җаның сызлаганда, син дә бер көярсең, янарсың. Син дә бәлки шул чак тоярсыңдыр, ялгыз янып, ялгыз сөенеп. Кермә күңелемә, мин бикләндем, уртак бүлдем янып көюне. Яртысын мин сиңа калдырамын, бәлки мине бер чак аңларсың. Минекедәй җаның сызлаганда, син дә бер көярсең, янарсың. Музыкаль кайма хит парадын алга таба дәвам итәбез. Чиратта Римма Никитина. Яңа ел Римма Никитинаның яраткан бәйрәме. Бу бәйрәм белән бәйле үз традицияләр дә бар. Беренчедән, декабрь башында ук өйдә чыршы бизәп куя. Туганнарына бүләкләр исемлеге төзи, бәйрәм киченә кием сайлый башлый. Ә быел исә Римма бәйрәмдә эшләргә, ягъни җырларга дип тора. Сүз уңаеннан күпләр Римма Никитинаны чинап җырлауда гаепли. Башкаручының тавышы яшьтән шундый нечкә икән. Бу йда кыска. Шуңа Римма Никитинаны гел куян итеп киендерә торган булалар. Дөньяны мизгелгә алып кит мәхәббәт иленә. Һич кемдә юк бары без генә, син һәм мин генә. Ашкына, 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 ашкына киле, киле яннарыма. Талпына, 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 талпына ыш, ыш яннарыма. Сөйәр булсаң гына җаным кил син яныма. Ашкына, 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 ашкына киле, киле яннарыма. Талпына, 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 талпына ыш, ыш яннарыма. Сөйәр булсаң гына җаным кил син яныма. Кайчан сөнмәс ул сөюләр, назларга иркәләп бу күзләр, мәхәббәт көлүләр. Ашкына, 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 ашкына киле, киле яннарыма. Талпына, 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 талпына ыш, ыш яннарыма. Сөйәр булсаң гына җаным кил син яныма.
Яңа ел дигәч, Гөлназ Сираева гел бер вакыйганы искә ала. Мәктәптә укыганда спектакльдә уйнарга кор кызы сайлыйлар. Гөлназның үзе һәм Света исемле кыз арасында икеләнәләр. Нәтиҗәдә икенче кызда тукталалар. Сәбәбе Гөлназның күзе кара, ә көндәшенеке зәңгәр була. Кор кызның күзе гадәттә зәңгәр су була икән. Гөлназга озак борчылырга туры килми. Түгел бер елдан аңа бу рольне үзләре тәкъдим итәләр. Соңлап булса да, Гөлназ Сираеваның хыялы тормышка аша. Син сулар һава, син минем язмыш, иң татлы бәхет, иң ачы сагыш. Җәй уртасында суккандай кырау, бу хисләр минем иң авыр сынау. Син сулар һава, син минем язмыш, иң татлы бәхет, иң ачы сагыш. Җәй уртасында суккандай кырау, бу хисләр минем иң авыр сынау. Син янда чакта тыным кысыла, янда булмасаң сиңа ышанмам. Акылым дәшә булды туктады, ә җаным исә синсез тора алмай. Син сулар һава, син минем язмыш, иң татлы бәхет, иң ачы сагыш. Җәй уртасында суккандай кырау, бу хисләр минем иң авыр сынау. Син сулар һава, син минем язмыш, иң татлы бәхет, иң ачы сагыш. Җәй уртасында суккандай кырау, бу хисләр минем иң авыр сынау. Бүтін җырчыларын артта калдырып, беренче урынга Азалия Зиннәт килеп утырды. Азалияның әтисе остаучы, хәтта махсус билеты бар. Кыз үскәндә өйләрендә матур традиция була. Ял сайын гаилә белән урманга йөриләр. Хатын-кызлар термостан чәй эчеп, бутербродлар ашап, саф һавада ял итә. Айратлар трофей дип тырыша, ауга йөри. Азалияның өйләрендә төрле аучы атрибутлары була. Төлке маскалары, койрыклары саклана. Шуңа кызны кышкы балга төлке итеп киендерә торган булалар. Төлке образындагы Азалия Зиннәт бу атнаның абсолют лидеры. Бүген без җырчыларны төрле образларда күз алдына китереп, елмаеп алдык. Яңа ел карнавалы дөньясыннан чыгыйк. Иң популярлар хит-парады азагына якынлашты. Соңгы яңалыкларны һәрвакыттагыча музыкаль каймак хит-парадында тыңладыгыз. Сезнең белән мин, Назлы Гөлсин Гатова булдым. Якынлашып килүче бәйрәмнәр белән.